Русиянең ерак көнчыгышында хәрбиләр һәм ихтиярилар Амурдагы Комсомольский шәһәрен көчле ташудан саклаган дамбаны ныгыту эшен дәвам итте. Бар шушы төбәккә таралган ташулар нәтиҗәсендә 12 меңләп кешенең йорт каралтысы су астында калган. Төбәккә өстәмә ярдәм җибәрелде. Көчле яңгырлар нәтиҗәсендә Амур елгасы суы 9 метрга күтәрелде. Волгодонский шәһәрендә 14 ел элек булган шартлау корбаннарын искә алдылар. Ул чакта бер торак йортны шартлату нәтиҗәсендә 19 кеше һәлак булган иде. Аны оештыруда чечен сугышчыларын гаепләделәр. Шул ук 1999 елда тагын берничә урында шартлаулар булды. Шуларда барлыгы 300ләп кеше үлде. Хакимият соңрак шуларны сәбәп итеп икенче чечен сугышын башлап җибәрде. Чечняда җирле полициянең 3 хезмәткәрен үтергән шартлауны тикшерәләр. Бомба куелган машина хуҗасы үзен Сүнҗен районындагы бер полиция бүлекчәсе янында шартлатты. Азербайҗанда үзәк сайлау комиссиясе президентлыкка намзәтләрнең телевидение һәм радиода чыгыш ясау тәртибен билгеләде. 9 октябрьгә билгеләнгән тавыш бирү алдыннан сайлауалды кампаниясе шуның белән башланды. Президент урыны өчен 10 намзәт, шул санда узак еллар илбашы булган Илһам Алиев һәм оппозиция вәкиле Җәмил Хәсәнле көрәшә. Боснияда 2 ел элек Сараеводагы Американ илчелегендә ут ачып, сакчыны яралаучы кешенең эшен тикшергән мәхкәмә утырышына журналистлар кертелмәде. Бу җинаять өчен 18 ел төрмәгә хөкем ителгән радикаль исламчы саналган Мәүлид Ясаревичка карата хөкем карары үз көчендә калдырылды. Мәдәният министрлыгы карары белән Косовоның төньяк көнбатышында борынгы Рим чорыннан калган таш биналар тирәсендә казу эшләре акча җитмәү аркасында туктатылды. Археологлар зур шәһәр диварының бер өлеше була алган мозаика белән бизәлгән ташлар тапкан. Грузиядә 600 меңләп бала яңа уку елын хөкүмәт алып биргән дәресләрдән башлады. Әлеге проектны мәгариф министры булган чакта Грузия хыялы партиясеннән президентлыкка намзәт тәкъдим иткән булган.